Исәнмесез, хөрмәтле Дөнья студиясе тапшыруларын караучы тамашачылар. Бүген Конгресс мөнбәре сәхифәсендә бездә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Нәкыйф улы Вәлиуллин. Ринат Нәкыйф, сез яңа гына сәфәрдән кайттыгыз. Әйдә сөйләшүне шуннан башлап җибәрик әле. Курганда булдыгыз. Нинди ягул курган, күпме татар яши, ничек яшиләр? Шуннан да Гөлназ менә президентның делегация составында бездә Курганда сәяхәттә булып кайттык. Шуннан да сәяхәт шактый кызыклы һәм дә минем үзем өчен дә күп кенә яңалыкларны алып килде. Ул өлкәдә инде булганыбыз бар иде, ләкин ничектер ул яңа барган саен яңадан ачылалар, яңа кешеләр белән аралашасың һәм гомумән шушы халәткә керәсен. Һәм шунысы да мөһим, анда бардык та кайтып калдык, анда күпмедер берничә көн яшәргә дә туры килде. Шунда анда кешеләр белән аралашу да үзенә күрә бер шактый гына тәҗрибә истәде. Бу безнең инде республикабызның президентының чираттагы сәфәре иде. Чыннан да безнең хәзерге вакытта республика җитәкчелегенең чит илләр белән, шулай ук Россия күләмендәге регионнар белән бик тыгыз элемтәләрне урнаштыру һәм дә инде үзара килешүләрне алып баруы билгеле. Һәм татарлар белән очрашу һәрбер төбәктә. Һәм менә аның безгә аеруча шунысы мөһим, президентыбыз кайда гына барса да, ул һәрчак анда яшәгән татарлар белән очрашып, алар белән күрешеп һәм иң мөһиме аларны борчыган проблемаларның эченә керергә тырышып кайта. Бу тагын бер бик зур саваплы эш һәм шуның белән бергә аның менә дәвамы да бар. Чөнки һәрбер очрашудан соң президентның махсус йөкләмәләре министрлыкларга, ведомстволарга, конгресска бирелә һәм менә шушының буенча инде без эшне алып та барабыз. Ягъни ул юл картасы ракурсында үзенең бер юлын таба һәм безгә ул бик мөһим. Инде Курганга сәяхәт кысаларында Курган өлкәсе турында сөйләгәндә ул инде безнең Уралның аръягы, Казакстан белән чиктәш өлкә булып тора. Һәм аңа тагын кырыенда Чиләбе, Свердловск өлкәсе, менә Төмән бер ягыннан һәм бик зур чик буе Казакстан белән билеп тора инде. Ул үзенә күрә транспорт, логистика юнәлеше буенча бик мөһим өлкә. Анда шактый гына менә хәзерге вакытта ял итү урыннары эшләнгәннәр. Шул ук алып бару өчен, балык тоту өчен мөмкинлекләр бик күп. Ләкин ни генә әйтсәк тә, менә без инде хәзер үзебезнең шушы Татарстан белән чагыштырып карарга күнеккән күп нәрсәләрне. Кызганыч, менә безнең үсеш экономика һәм дә инде икътисад, шулай ук менә халыкның яшәеше буенча алар шактыйга Татарстаннан калышалар. Алар аны үзләре дә яшермиләр һәм менә анда аралашкан кешеләр белән Казанда булган вәкилләр аларның әйтәләр, без чыннан да Казан белән горурланабыз. Казан ул безнең өчен маяк диләр. Анда яшәүче татарлар әйтәләр һәм Татарстанның шушындый үрләргә менүе ул безнең өчен үзенә күрә бер горурлык дип әйтәләр. Әлбәттә. Анда яшәгән милләттәшләребез артык күп түгел, анда барлыгы 17 меңнән аз гына артыграк татар яши. Һәм гомумән ул өлкә турында сөйләгәндә анда 900 меңгә якын кеше, Курганның үзендә 300 меңнән артыграк кеше яши. Менә шушы халәттән караганда татарларның үзләренең оешмалары бар, үзләре газета чыгарып киләләр. Һәм әйтергә кирәктер, 6 мәктәптә татар телен укыту факультатив рәвештә барса да ул алып барыла. Һәм менә президент белән күрешкәндә дә шушы үзебезнең милләттәшләребез борчыган мәсьәләләрне иң беренче чиратта укытучылар җитмәвенә язып әйттеләр. Шуннан да менә анда Сафакүл районы, анда Шадринский районнары, менә ул Әлмән районнары, менә анда иң күп татарлар яшәгән шушы районнарда авылларда татарлар яшиләр, ләкин татар укытучылары юк. Халык авыллардан китә, чөнки эшсезлек шактый күп. Һәм алар менә безгә әйттеләр, шуннан соң президент турыдан-туры шунда үзенең йөкләмәсенә дә кертте. Бу очракта безгә практик үтәргә укытучыларны шунда җибәрә кирәк, студентларны. Менә әйтик, Арча педагогика көллиятеннән кешеләрне җибәрү турында ул конкрет әйтте, шуннан җибәрә кирәк дип. Ягъни мәгариф министрлыгы белән буны эшләргә. Шуның белән бергә инде андагы әйтик балаларны монда китереп укытып, аннан соң алар үзләренә кайту мәсьәләләрен күтәрделәр. Билгеле, ул конгресс тарафыннан ул эш алып барыла, ләкин монда килгән балаларның күбесе монда калалар. Алар кире кайтмыйлар. Ул проблема безнең барыбыз өчен дә хас, барыбызга да бар. Һәм менә шуннан сонда килеп чыга шушы проблемалар билгеле. Ринат, гафу сүзегезне бүләм. Мин моннан ничәдер еллар элек барган идем шушы Әлмән районы Ишкүл авылына. Бик матур авыл, мәчет ачылышына барган идек. Без анда халкым минем тапшыруын төшердек. Халык бик кызыксынып карады, чөнки аларның эчәргә сулары да юк. Суны алар кыш көне бuz ватып эчәләр, чөнки ул колонкадагы сулар аларның тузлы су. Инде җәй көне шул күлдәге суны сүзеп эчәләр.
Шуннан менә хәләтләре шактый авыр һәм менә президент белән күрешкәндә дә шушы ук Әлмән районына җитәкчелеге дә анда килде. Шушы Сафакүл, Әлмәннең Әлмән районнарының хакимият башлыклары татар кешеләре. Алар тип газ линиясыннан 45 километр Әлмән районына кермәгән, шуңа күрә районда газ юклыгын әйттеләр. Һәм монда инде ул президент үзе дә әйтте, монда чыннан да biz ayrım subyektlar, ol мәсьәләне без инде бүтән күтәрә алмыйбыз, чөнки Курганның үзенең губернаторы бар, ул мәсьәләне ул күтәрә дип. Ләкин ни генә булса да без инде үзебезнең ярдәмнәребезне әйтгәндә арзанрак бәядән турбаларны Татарстаннан китерү яки бүтән юнәлешләр буенча ярдәм итәрбез дигән килешүгә киленде. Һәм менә чыннан да сез әйткәнчә ул проблемалар бар. Һәм менә шушында ук сөйләшкәндә президентыбыз турыдан-туры сыйлый. Авылда халык нәрсә белән шөгыльләнә ди. Терлекчелек аз гына бар шәхси хуҗалыкларда, үзләре үк шунда бакчачылык белән шөгыльләнәләр. Аучылык бераз гына бар, әмма ләкин тип халыкны тотып тора торган эш юк. Эш әйтгәндә производство объектлары яки бүтән әйберләр эшләнмәгәннәр, алар юк, алар менә шушы 20 ел эчендә гомумән юкка чыгып беткәннәр. Бу үзенә күрә бик зур трагедия әйтергә кирәктер. Һәм менә шунсы мине аеруча борчыды, алар шушы хәләттән чыгу юлларын күрмиләр. Ягъни менә мин алар белән сөйләштем, аларның күңелләрен күзләрендә инде моңсулык чагылды. Аларның әйтүләре буенча менә хәзер без шушындый хәләттә яшибез, яшьләр китәләр, эшсезлек Авыл бетәргә мөмкин. Авыл бетү белән президентыбыз да аны беренче тапкыр әйтте. Ул авыл бетү татар милләте өчен түгел, шул рус милләте өчен дә бер фаҗига. Чөнки шушы ук мәдәният, шушы ук халыкның чисталыгы, күңел чисталыгы ул авылда саклана. Әгәр авыл беттеме, кешенең рухи ярлыгына китерә торган әйбер. Һәм менә халык белән сөйләшкәндә, шушы ук район кешеләр белән сөйләшкәндә, аларда хәләттән ничек чыгу икән юлларын белмиләр. Һәм менә президентыбыз да аларны үзләре дә үзәңгә киңәшләрен бирде. Сез ни генә булса да безнең гөрләп торган татар авылларын, Гали авылын, Шыгырдан авылын, Тукай авылын, менә шушы авыллар мисалында яши башлагыз. Үзегезне үзегез күтәрегез, чөнки үзегезгә үзегез булышмасагыз, сез бер кешегә дә кирәк түгел дигән фикерне җиткерде. Чыннан да үрнәкләребез бар. Һәм менә әйтергә кирәктер, менә инде авыл эшмәкәрләре җыены килеп җитәчәк. Анда да Курган өлкәсеннән шактый гына зур делегация 10 кешедән артыграк киләчәкләр. Әйтергә кирәк, менә андагы тәҗрибә аларга ярдәм итәр дип без өметләнәбез. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә, Рәнәхевич, матур кызыкланган өчен. Сезгә рәхмәт, Гөлнас Видатовна, чыннан да менә бу тапшыру үзенә күрә инде үзенең аудиториясында тапты. Һәм дә әйтергә кирәктер, менә шулай итеп сезнең тарафтан да матур итеп аны алып барылу безнең барыбыз өчен дә шатлык һәм рәхмәт хисләрен ята. Амин, шулай булсын. Әле алда сәфәрләр күп. Һәрбер сәфәргә барып кайтканда бөтен кеше барып та бетәлми, күреп тә бетәлми. Ләкин безнең тапшырулар аша анда яшәүче халкыбызның ничек яшәйсен, нинди проблемалары бар икәнен кереп, безнең дөнья студиясына кереп карый алалар. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең дөнья студиясында кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Нәкыйф улы Вәлиуллин булды. Ә бүгенгә без сезнең белән сау булышабыз.